Ал. Ол не шәһәрнең бүтән ягында теге Суровка дигән авыллар бар, шул якларда яндырып яталар. Мин улым ничек чыкканны сөйләделәр. Мин бер вакытта на свалка, ни шатка, ни валка дип язган идем бер мәкалә вакытында 90 еллар башларында. Шунда свалкада бер хуҗасына сорадым, нигә яндырасыз. Ул әйтә, ничәнче елларда, 70-нче еллардамы Эрих Хонекер килгән иде, шунарга ди, шунага яндырырга уйлаган икти, әллә сүндергәме ди, сүндереп булмады ди, шуңа күрә булмый ди. Ул вакытта турына сөйлиләр. Инде анекдот бе, әллә шул тормышта шунда булган Эрих Хонекер килгән, мин ди монда димеш, куяннарга ау, ягъни охота ясасым килә ди. Монда юк, шунасын алганнар да ди бер песине имеш. Буяпмы нәрсәме җибәргәннәр ди. Авыл тотканда ди, агачка менеп киткән ди. Шуны сөйлиләр әле, хак дип сөйлиләр. Менә аерып булмый инде аны. Байки мәллә шундай нәрсәме? Күп нәрсә. Хрущев вакытында килгән, менә ничә җитәкчеләрне әйткәннәре, алар ди Казанга баргач, соңдан ди аларны төшергәннәр ди, шул кайсылары шулай булган. Хрущев мәсәлән килгән ди Казанга, аны имеш чак-чак белән каршы алалар. О, какая у вас кукуруза крупная дип, кукуруз шундай ире икән дип шатланып теге кабул иткән ди, аңламаган чак-чак шундай бар икән ди. Әле мин 5-нче елнымы барган идем Азербайҗанга поезд белән Уфадан. Шунда бер гаилә булды минем купеда. Мин аларга ашагыз дим. Сыйлыйм, ашамыйлар алар. Шунасын инде алар бер авыз иттеләр дә, икене ашап куйдылармы туктамастан. Без уйлаган ик ул кукуруза дип. Бик ошаган, белмиләр нәрсә икәнне. Кукуруз дип уйлаганнар. Шул чак-чакны бик ошаттылар. Шул дип. Авылда теге балачакта күл аркылы узадыр, су керергә кайтканда шунда бер нидә нәрсә инде урысча әйтмеш, кустик, шунда акурок тәмәк тартадыр. Шунда бер ни классташым татар кызы күршедәге әнигә барып элекләгән. Шуның аркада рәхмәт инде ташладым. Бер вакытта шулай бер Рафхат дигән малай бер вакытта бер классташым булды, шунысын аны төшереп калдылар 2нче класска, яңадан укырга. Шул имеш, мин әйтәм, карап штырып торалар, мин тәмәк тартыйм әбрәкәйгә кереп. Ул тыштан мин бикләде дә, безнең әнигә чапты мине сатырга. Менә мине хакта имеш, тәмәк тарта дип. Шуның аркасында, шулар аркасында менә мин ишмасам ниттем. Бер халыкта әллә Карнегида әйткән, если судьба тебе дала лимон, сделай лимонад ди. Шуны әйтәсе килә. Менә әгәр дә сезнең коллективта сезне сатып торсалар, сез аны сиздермәгез. Менә бездә главбух сатып торадыр, мәсәлән, редакторга минем сөйләгән фикерләрне җитештереп торыдыр. Шуны аны яшереп белдермәдем, мен шу беләм икән. Бер вакытта ни булды? Килде бер татар гәзитеннән, ул миндә милли мәсьәлә турынан материаллар язган, укыган да, аны мине хатта Алабугада кабатлап бастырганнар. Минем двоюродный брат, мин укыдым сине ди Алабугада ди. Ул вакытта тик азатлык дип халык ни тавыш куптарып йөридер татар халкы. Шул әйтәсем килә. Шуны ни әйдә ни мен урынбасар итеп бар ди. Мен әйтәм, квартира бирсәң барам. Ул алды да, редактор миңа квартира бирәс килмәдер. Ул алды да имеш ни. Мин әйтә, әйдә ди, мин нигә мэрга керәбез ди, әйтәм ди, шунда сиңа квартира бирә ди, мин сине зам итеп эшкә алам ди, шулай дис килә. Мин аны кирдем дә, шунасын главбухка сөйләдем шулай дип. Ул шул ук редакторга сөйләгән. Редактор мин әйтәм, нәрсә дип курккан. Әллә мин китә дип, мин ул вакытта кадерлейм, язадырым яхшы, урысча әйтмешле, ведущий журналист. Әллә ул уйлаган, мин анда урынбасар булып, соңдан бара-бара җитәкче булып,
мында кайтырны жетекчи булып, әле шуны уйлаган ул. Шуңа күрә теге Лавбух монага әйткән, шуңа күрә ул тиз генә миңа квартира ясап бирде шунда. Ана ничек файдалы. Урысча мин әйтәдем. Она не знала о том, что я знаю, что она стучит на меня. Шулай дип инде әйтсәң була инде. Монда светофор юк икән. Мин бейсболканы алдым да, сылтый башлаган идем, машиналар туктады. Элек ак кына буладыр. Шуңа күрә алда бер шагыйрьләр ярышалар, матур шигырьләр язып, шаллы турынан ике телдә имеш әдәби оешмалар буладыр. Шунда берсе шуны шигырьне укып киләдер. Җырга кергән имеш, мой белый город, ты цветок из камня дип әйтәм. Нәрсәсе аппак. Хәзер инде хатта Чукоткада да буяп куйганнар. Аны соңыннан ул буяуы бетә башласа, нәрсәгә әйләнер дип кайсы кеше борчыла әле. Зачем нужна дорога, если не ведет к храму? Покаяние диган Абуладзинын киносы бар бит, Сталин шыры турында. Эта дорога ведет к храму? Нет. А зачем эта дорога, если она не ведет к храму? Дорога ведет в храм. Матур бина түзгәннәр әле булар. Ничек матур. Өзенә тәрәзәдән берсе баш чыгарып торады. Әллә мин видео төшерә дип курктым. Мен мәсәлән нидә Екатеринбургта, ягъни Свердловск шәһәрендә укыганда дипломны эш эшләдем анда. Бик яхшы бер урыс, бер марҗа бик яхшы ишул. Руководитель диплома өенә чакырды шунда. Шул сөйләшәм, шуңа сөйлим. Кызык сөйлисең. Мен кайсы мезгилдә шуны бик кызык сөйләп китәдер. Мәсәлән, мен әйтәм, авылда тормыш бер төрле, шәһәрдә икенче төрле. Шәһәрдә мен әйтәм, менә мин аптырап торам. Алар теге без далада йомран, ягъни суслик башын чыгара да сызгыра. Шуның шикелле мен әйтәм, монда да шәһәрдә аналары башын чыгара да форчикадан кычкыралар. Вася, Петя, Маша дип чакырталар өйгә. Бу көлә, мин кызык сөйлисез ди. Шуннан соң инде әйтәсем килә, ул редакциядә да мин вакытында бер урыс булды, сөйләдем инде, Кузнецов дигән бүтән сүзгә бәйләнеп, мине яратмыйдыр шул. Шуны тик чыгып бәйләнеп, нәрсән дәде шул. Шуннан соң бер вакытта инде икенче бинага күчтек тә редакция. Шунда бу редактор ана бергә ул бит эшләде, алар белән бергә, ничә яшьтәшләр белән. Инде бу җитәкче булгач, алар бит инде икенче төрле карыйлар. Шуңа күрә аларны күбесен куып чыгарды, эшләргә кеше юк. Ул белмәгән кешене аласы куркып тора. Бигрәк тә теге урысча әйтмешли, на роль ведущего журналиста кирәк. Шуңа күрә ул мине шулай теген итте инде. Сөйләшеп утырабыз бер вакытта. Нигә ни итте? Беләсезме, минем материалларым бик итмидер, бик чыкмыйдыр. Бер вакытта сөйләшеп утырабыз кабинетында, ул әйтә: "Менә бары син ди шундый кызык сөйлисең, нигә шул син әз язасың ди?" Мен әйтәм, менә бу шул бит җаваплы саркатип Кузнецов, ягъни мен әйтәм, миңа кулыма бәрәдә тора. Әле анекдотта бар бит. Монгольский космонавт ишеп киткән, безнең космонавтлар белән. Шуның тегеннән кайткан ишеп. Ну, нинди впечатление диме? Кулларыма урта ди. Беләсез нәрсә? Алар урыс космонавтлары кулларына бәреп утырганнар. Не трогай, не трогай, не трогай дип. Шуның шикелле мен әйтәсем килә. Миңа гел кулларыма сугып торадыр. Ул инде хәзер мине бастыра башлады. Син ди миңа алып килде, мин үзем укыйм ди. Мин аңа китерә башладым. Ул укый башлады, чыга башлады. Күп итеп. Шул мин урысча әйтмешли, ведущий журналистка әйләндем инде шунда. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Киләчәк чыгарышларында карарсыз дип ышанамын.
Сау болыңыз.